Абдулла Тукай эшбикеш уйнарга ярый. Бик матур бер җәйге көн, стәл янында бер сабый. Ян тәрәзә каршысында иртәге дәресен укый. Чын күңел берлән укый, кат-кат әйтеп һәр сүзен. Бик зар шунда утырды, бер дә алмастан күзен. Шул чагында бу сабыйны чакыра тышка кояш. И сабый ди, әйдә тышка, ташла дәресен, күңелең ач. Җитте бит, бик күп тырыштык, торма бер җирдә һаман. Чык тышка, нинди якты, нинди шәп уйнар заман. Бу кояшның сүзенә каршы җавабында була: тукта, сабыр ит. Уйнамыйм ди, уйнасам дәресем кала. Көнәзен ич, улымның мин һаман вакытын табам. Чыкмамын тышка уенга, булмыйчы дәресем тамам. Ул шулай дип кимчелек бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап ябышты дәресенә. Эй түрендә шул заман сайрый бытыкта сандугач. Ул да шул бер сүзне сайрый: әйдә тышка, күңелең ач. Җитте бит, бик күп тырыштык, торма бер җирдә һаман. Чык тышка, нинди һәйбәт, нинди шәп уйнар заман. Сандугачка каршыга биргән җавабында була: юк, сөекле сандугачым, уйнасам дәресем кала. Туктале, бетсен дәрес ди, әйтмәсәң дә уйнарым. Син дә сайрарсың матурлап, мин авазың тыңларым. Ул шулай дип һич зарар бирми укырга дәртенә. Бик каты ихлас белән чынлап кереште дәресенә. Шул вакытта ил түрендә бакчада бер алмагач чакыра тышка сабыйны. Әйдә тышка, күңелең ач, бик күңелсездер сиңа эштә утырмак һәр вакыт. Әйдә, чык син бакчага, җитте хәзер уйнар вакыт. Алмагачның сүзенә каршы җавабында була: юк, сөекле алмагачым, уйнасам дәресем кала. Тукта, сабыр ит, аз гына ди. И кадерле алмагач, һич уенда юк кызык, дәресем хәзерләп куймагач. Күп тә үтми, бу бала куйды тамамлап дәресене. Куйды бер читкә җыеп, дәфтәр, китапны, барысыны. Чыкты йөгереп бакчага. Кем чакырды дип мине? Әйдә, кем уйный? Тамам иттем хәзер мин дәресемне. Шунда ангар, бик матурлап елмаеп килде кояш. Шунда ангар, кып-кызыл зур алма бирде алмагач. Шунда ангар, шатланып, сайрап җибәрде сандугач. Шунда ангар, баш иделәр бакчада һәр бер агач.